Hayırlı kun iптештер, мына келдік Алмаз Хажи белән Зеленхозга. Мына шундый голубой елләр дә бар, мондый елләр дә бар. Мына монда бөтен әйбер сатыла. Вот. Рассадасы, нәрсәсе. Вот. Һәрберсенә биркасы таккан, гөлләр дә бар монда. Вот. Мына безгә дип алган. Мына монда алма агачлар, грушалар тора. А что там горит, а? Свалка горит. Ага. Вот. Алмаз Хаджи. Нәрсә, яхшы әйберләр бармы монда? Менә шундый туйлар бар, уже готовыйлар. Вот, монда ниндидер гортензиялар бар, агачлар бар, миләшләр бар, карлыганнар бар, ниндидер гибридныйлар. Так, теге якка чыгыйк әле. Теге якта менә шушылай. Идрис абый тәкенә килеп шуларны таный инде ул менә бу балыкларны күргәч. Алып китте. Менә шундый матур. Смотри, какая голубая ель красивая. Ай-яй-яй. Вот, менә шушындыйлар бар, менә. 23 тысячи стоит вот эта ель, да? Менә шундый кудрявый елкалар бар, не кудрявыйлар бар. Исемнәрен буларын мин белеп бетермим инде. Бөтенесе горшокка утырткан. Менә шушылай иттереп. Вот, теге апага ибарам инде, ашап кына йөрисең ди. Валай бакчада йөргәнен дә күрсен инде. Менә кайсы бирләрен капчык калып куйганнар шулай төпләре белән, тамырлары белән. Менә шулай су сибеп торалар үзләре. Менә шундый поливалкалар куйганнар. Монсы эшләми, ә тегеләре эшләп тора. Вот. Менә рябина 4200 тора. Кадерен белегез. Кемдә рябина бар? Вот. Ну ниндидер необычный рябина үзе. Менә шундый чәчкәләре. Менә монсы обычный рябина. Миләш. Клен бар менә. 13 мең ярым. Бер 3 метр росты бар инде. Шундай хозяйство инде менә монда бөтен шәһәр килә. Ала. Вот. Нәрсәләр күрсен. Ана теге якларында алма. Ана хәбәр барам шунда. Так, яблоко. Вот. Булар тоже грушалар монда. Вот. Черешнялар, вишнялар. Менә шушылар. Юл өстендә генә Петра Дубравага бара торган юл өстендә уң якта.